Казан ярминкәсе күргәзмә үзәгендә Юныс Әхмәтҗанов исемендәге 4-нче халыкара милли аш-су осталары конкурсы узды. Яктан бар дусларны җыеп, бәйрәм уздырырга хакы бар. Быелгы аш-су осталарының эшләре Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышлана. Ярышның тантаналы өлешен Татарстан Республикасы Премьер-министрының урынбасары Ләйлә Фазлыева ачты. Конкурста Казанның республика шәһәрләренең популяр кафелары, рестораннары, Россиянең күрше төбәк вәкилләре бар. Мәйданчыкта WorldSkills стандартлары нигезендә кулинар осталык буенча республика һәм Россия төбәкләренең профильле уку йортлары укучылары ярышты. Милли традициялар, тукмаш кисү, кияү пилмәне, эшпишмак әзерләүдән тыш, халыклар дуслыгы темасы белән берләшкән азык-төлек продуктлары да әзерләделәр. Ярышларга бәяне Россиянең танылган кулинария белгечләре, бөтен дөнья шеф-пешекчеләр бирде. Юнус Әхмәтҗанов инде ул электән безнең Татарстан ризыгын бөтен Россия буенча гына түгел, бөтен Союз буенча гына түгел, инде аны бөтен дөнья буенча таратты һәм инде мин монда булган бәхетләрнең берсе Юнус абыйның кулыннан ризыкны ашаган кешеләр арасында. Шуңа күрә аның истәлеге генә түгел, аның бик күп китаплары калды, аның һөнәре калды. Бәйгегә Казан Мәдәният институты иҗат коллективлары бәйрәм атмосферасы өстәде. Ләлә Зайнуллина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.